Жазлы Қозан Россияның отқазанған Татарстанның халық артисті Лидия Ахматова татар жазына бағышланған бірінші китабын тәқдим етті. Татарстан филармониясының джаз оркестры директоры Лидия Ахматова жыр һәм романслар жиынтығын 30 еллык иҗат эшчәнлегенә багышлаган. Болашақта минем шушы күңелемдә шундый көйләр тула торган иде. Менә аларны үзем генә көйләп, җырлап йөри торган идем. Шуннан соң инде менә шушы профессиональ дәрәҗәдә үскәч, үзем музыка училищены бетереп, консерватория кергәч, аспирантура кергәч, мин инде ноталарны белә башлагач, ноталар яза башладым. Шулай миңа менә болашакта ул минем күңелемә килә башлады. Шунда инде мин үзем яза башладым. Һәм әлбәттә мин профессиональ җырчы буларак миңа репертуарда тупларга кирәк иде. Шунда инде менә Гөлшат Занашевага мөрәҗәгать иттем беренче җырдан. Гөлшат апам әйтәм, минем көйләр килә, әйдә язып карыйга әле. Гөлшат апа ул искиткеч кеше, талантлы кеше. Һәм әлбәттә ул минем шушыны күтәреп алды. Менә синең җырың матур, миңа ошый көйләрең матур дип без беренче җыр яздык. Китапка композиторның 41 әсәре тупланган. Ул Фәнис Яруллин, Роберт Миңнуллин, Флора Тарханова, Гәрәй Рәхим, Разил Вәлиев кебек шагыйрьләрнең шигырьләренә көй язган. Джаз белән үзенең тормышын бәйләгән кеше үз чиратында үз китабын чыгара икән, бу һичшиксез бик кирәкле һәм бик әйбәт эш дип күз аллыйм һәм шулай дип саныйм. Шуңа күрә мәртәбәле булсын иде, актыккысы булмасын иде, тагын да алга таба китаплар булсын иде. Китапта романсларда, халыкчан җырлар да бар. Җырларны классик, джаз һәм эстрада җырчысы башкара ала. Джазлы Казан нотлары җыентыгы вокал башкару сәнгатенә ярдәм итү һәм аны үстерү өчен Татарстанның музыкаль учреждениеларына бүләк ителәчәк. Айзилә Батырханова, Ирек Хәмидуллин, Татарстан яңалыклары.